Есенмісіз эфирда яңалыклар шығарылышы студияда Лилия Гатина олға таба қойбір темалар турында қысқаша. 37-18 yurtын су басқан мұның сәбәбі неде? Табиблар практик дәріслер үткәрәләр һәм зачетлар кабул итәләр. Онкология диспансеры Казан югары уку йорты базасына үрелде. Су тавышына уяндық біздің қойнар илемтәгә шундый шикаят белән 37-18 йортында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Аларның сүзләренә караганда, иртән янгын гидранты шартлаган, берничә катны су баскан. Коммуналь аварияны үз көчебез белән туктатырга туры килде дип бирде яшәүчеләр. Урынга безнең тикшерү төркеме чыкты. Бу кадрлар белән Илшат Мөхәммәтшин бүлеште. Иртәнге сәгать 6-да 37-18 йортының 7 катында янгын гидранты шартлаган. Ират сүзләренчә, ул эшкә җыенганда хатыны шалтыратып подъездны су басу турында әйтә. Прибежал, смотрю, вот там, где пожарный гидрант, где кран, оттуда вода в подъезд хлынула. Затем мы с соседями начали уже здесь как бы своими силами убирать воду. Подключали гидрант на 2 крана. Беренче фатирны барыбер су баскан. Подъездагы шау-шудан уянды һәм диварлардан су акканын күрдек дип искә төшерә халык. Бирде яшәүчеләр суны чүпрәкләр белән җыйган. До сюда дошло, в принципе, было не критично. Брались. Но мне кажется, 6-й этаж пострадал больше всего, наверное, потому что у нас как-то по касательной как-то прошло, а их по швам, наверное, затопило. Постучались в дверь громко. Но мы проснулись, подошли, а здесь куча воды. Вот вышли собирать воду, пока к нам не затекло. Я так испугалась, и внучка испугалась. Ой, страшно было, в общем. И отсюда идет вода, и оттуда идет сверху. Әлеге хәлгә ачыклык кертер өчен без уютный двор идарәче компаниясына мөрәҗәгать иттек. Алар сүзләренчә, хезмәткәрләр салкын суны сүндергәннәр, кранны алыштырганнар. Беренчел мәгълүматлар буенча, билгесез кеше латун янгын кранын урларга маташкан. Янгын сүндерү системасы басым астында булганлыктан подъездны су баскан. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Онкология диспансерының Йоршолы филиалы Казан югары уку йорты базасына үрелде. 6-нчы курс һәм ординатура студентлары медицина учреждениесендә белем ала. Табиблары практик дәресләр үткәргә һәм зачетлар кабул итәргә тиеш. Бу елдан алар Казан дәүләт медицина университетының гомуми медицина кафедрасы ассистентлары булдылар. По 4 человека вы будете заходить. Онкоүзәктә уку мөмкинлеге Казан вузында гомуми медицина кафедрасы ачылу нәтиҗәсендә барлыкка килде. Йоршолы, Казан, Башкортстан һәм Ижаудан бер студент практика уза. Алар теорияны өйрәнеп кенә калмыйча, аны практикада да ныгыталар. Алар паллиатив хезмәт белән каты авырулы пациентлар йортына барган. Нурланыш бүлеге һәм химиотерапия эше белән танышкан, операцияләрдә булган. Впечатлило больше всего, наверное, этот операционный блок. Ну, там реально крутые операции проводятся. То есть я недавно смотрел, как искали сторожевые узлы, получается, в области малого таза. Вот, и плюс была проведена тотальная гистерэктомия. Вот, ну, там женщине матку удаляли. Вот, и это все происходило через 3 маленьких отверстия в брюшной полости. Илья Ямалов үз гаиләсе эзләре буенча киткән, аның әнисе һәм әтисе дә Казан вузын тәмамлаган. Табиб-педиатрлар булып эшлиләр, ә ул онколог, хирург булырга хыяллана. Это довольно востребованная и актуальная профессия. Онкологические заболевания занимают 2-е место по заболеваемости, по смертности в России. Так что, естественно, поступая в медицину в целом, хочется помогать людям, лечить их. Конечно, при прохождении практических таких занятий, циклов, у них появляется интерес к нашему городу. Ну и, соответственно, мы ожидаем, что эти студенты к нам вернутся и дальше продолжат работать. Мондай практика алга таба да дәвам иттереләчәк. Киләсе елда ук бирдә студентларның яңа агымы көтелә. Лилия Гатина, Ләйсән Габдрашитова, Артем Колесов, яңалыклар. Чиста һәм яшел булсын өчен шулда санитар-экологик 2 айлык дәвам итә. Ул 31 октябрьгә кадәр дәвам итәчәк. 2 айлык кысаларында агачлар һәм куаклар утырталар, өмәләр үткәрәләр. Бу чорга тагын нинди чаралар планлаштырыла? Тулырак калдагы минутларда сөйләрбез.
Территорияларны җыештыру, шулай ук шәһәрне яшелләндерү 1 октябрьдан башланды. Аны шәһәр халкы, предприятие һәм оешма хезмәткәрләре, югары уку йортлары һәм урта махсус уку йортлары студентлары, шулай ук барлык дәрәҗәдәге депутатлар катнашты. 19 октября состоялся очередной субботник, в котором приняли участие 722 человека. В рамках субботника было посажено 240 деревьев по проспекту Чулман, 230 рябин и тополей по улице Машиностроительной. Всего в этот день высажено 690 деревьев и кустарников. Моннан тыш Азатлык мәйданы территориясын, шулай ук шәһәрнең парк һәм скверларын тәртипкә китерделәр. Яршоллы мэр Ноль Мәгъдиев шәһәрне чистартуда һәм яшелләндерүдә битараф булмаганнарга рәхмәт белдерде. Мы вместе с вами делаем важное и нужное дело. Благоустраиваем наш город. Ключевое слово «наш». Никто ни из Казани, ни из Рязани, ни из другого города Российской Федерации не придет и в нашем городе порядок наводить не будет. Исегезгә төшерәбез 2 айлык 31 октябрьгә кадәр дәвам итәчәк. Лилия Гатина, Кирилл Хабдзей, яңалыклар. Кар бөртекләре, төсле утлар һәм уенчыклар Яршолыда яңа елга урамнарны бизи башладылар. Проспектларда яктылык инсталляцияләре, җәмәгать урыннарында якты иллюминация барлыкка килде. Шәһәр яңа елга ничек үзгәрәчәк? Бу хакта киләсе материалда. Урамнарны төп проспекттан бизи башладылар. Узган елдагы кебек күпердә кар бөртекләре рәвешендә яктылык инсталляцияләре урнаштырганнар. Ә юл буендагы агачларда гирляндалар барлыкка килде. Шәһәрне яңа елга әзерләүгә чаллы халкы бер дә гаҗәпләнми. Украшение мне очень нравится. Мне кажется, это делает настроение приподнятым. Чувствуешь приближение праздника. Ну, рано, не рано, лишь бы успели. Главное, вот этот фактор. Наверное, не рано. Настроение будет у челнинцев получше к Новому году уже. Это на Новый год, что ли? Октябрь месяц. Не рано. Пускай будет празднично. Лучше раньше, чем позже. Да, пускай украшают. Нравится ли вам вообще, вот как украсили? Ну, непонятно, день пока не видно. Ночь, наверное, интересно. Җиңү паркында яңа ел бәйрәменә чыршы да әзерли башладылар. Аны бизәү өчен 600 метрдан артык гирлянда киткән. Проспекты будут украшаться также. Все мосты в городе. Вы сказали, игрушки где-то повесили? По проспектам вешаются игрушки на опорах освещения. Соңрак шәһәрнең иске өлешендәге Мәдәният һәм ял паркында һәм Шишкин бульварында да эш башланачак. Азатлык мәйданында шәһәрнең төп чыршысы асына постамент урнаштыра башладылар инде. Лилия Гатина, Яна Вальдю, Тимур Сафронов, яңалыклар. Төрле үлчәм, уңайлылык һәм арзан бәя Яршолыда Беларусь аяк киеме күргәзмә ярминкәсе шин дәвам итә. Аяк киеменнән тыш монда шулай ук төрек текстилен дә сайлап алырга мөмкин. Ашыгыз, Беларусь аяк киеме күргәзмәсе Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча эшли. Сыйфатлы көзгө, җылы кышка һәм төрле аякка Беларусь җитештерүчеләренең күргәзмәдә төрле зәвыкка аяк киеме табарга мөмкин. Женские полуботинки с широкой раскрываемостью и большой полнотой, выполненные из мягкой натуральной кожи, которые предназначены для людей с проблемными ногами. Широкий закругленный закрытый мыс обеспечивает удобство и защиту пальцев стоп, а резинки позволяют плотно зафиксировать обувь на ноге и отрегулировать полноту. Также обеспечивают комфорт для стопы при длительном ношении. Модель оснащена устойчивой нескользящей подошвой. Монда үзләренең идеаль аяк киемнәрен консерваторларда, трендларны бәяләүчеләр дә табачак. Для себя зимнюю 45 размер, легкий, хороший, утепленный. Здесь лучше, чем по магазинам ходить, там все такие жесткие какие-то. Это здесь мы уже привыкли. Күргәзмәдә үз киемнәре һәм төрек текстилен сатып алырга мөмкин. Ашыгыз, Беларусь аяк киеме Муса Җәлил проспекты 55Б Үзәкрәт сәүдә үзәге элекеге балалар дөньясы бинасы адресы буенча эшли. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина. Бүгенгә сезнең белән сау булашам. Исән-имин булыгыз. Группа компаний «Апельсин» 19 лет вместе с вами. И в честь этого объявляем розыгрыш подарков за тест-драйв в Cherry Апельсин. А при покупке Cherry 4 Pro 19% скидка от стоимости автомобиля. Cherry на Хасана Туфана 3.